Dostlar, исәнмесез, хәерле көннәр сезне яңа еллар белән. Бүгенге рубрикабыз безнең артисткабыз Гөлнара Абитова белән булыр. Без аның белән исле май сайларбыз. Һәм инде әлбәттә Гөлнара апаның тормышындагы кызыклы фактларын, театр белән бәйле фактларны белербез. Әйдәгез, аны каршы алыйк. Кызыклы ситуация булган микән сезнең менә театр белән бәйләнешле. Сез ничектер театрда очраттыңыз? Шулай, мин бит театрда укып эшлим, бу театрдан. Шуңа күрә бу театрга бөтен гомремне бирдем дисәм дә була. Алла билсе, әле тагы да күп эшләргә насыйп булсын, шулай ук теге. Бирегә насыйп булсын дисәк. Шушы театрда мин үземнең иремне таптым, гаиләмне курдым, улымны таптым, үстердек, Аллага шөкер. Менә хәзерге көндә әле театрда һаман да эшләп киләм, Аллага шөкер. Димәк, сезнең ирегез инде театрда эшләгән булган, әйе? Алар курслары белән, менә бөтен курслар белән безнең театрга килделәр. Кичер мине әнкәй дигән спектакль белән, ул спектакльләр безнең хәзердә бар, әмма дә ләкин аның инде куелышы да башка, артистлары да башка. Ул вакытта килгәндә аларның Гөлзирәк образына кеше кирәк иде. Мин Гөлзирәк булдым да, гастрольгә чыгып киттек. Шунда без Нияз белән ничектер. Менә якынайдык инде. Ул яхшы мәгънәдә дуслашып киттек, аннарсын ул кайдыр Алексеевский яклары идемсең. Шул вакытта бит паром белән кайта торган вакыты. Шул паромда без аның белән беренче тапкыр үбештек. Кояш чыкканда бик матур вакыты, ул вакытта нәрсә кенәп җиреп киттек. Инде җәйгә аның белән кавыштык та. Бик дуслар, нинди безнең мәхәббәт тарихы икән, булайгы түгел. Ничә яшьлегездә сез театр белән язмышыгызны бәйләргә уйладыгыз? 4нче класста укыганда әниләр Татарстан яшьләр гәҗитен алалар идегә. Анда мин объявление күрдем. Казан театр училищесына артистлар җыялар дигәнне. Шуннан бирле мин җанып, киеп, әзерләнеп дип әйтим, соң инде актриса буларак хыялланып җирдем. Һәм менә тормышка ашты хыялым, Аллага шөкер. Безнең хыяллар чынга ашып тора. Дуслар, инде безнең белән бергә әйдәгез, исле майлар сайлап, Гөлнара апа үзенең әле җибетенә дә сайлаячак, үзенә дә сайлаячак. Исле майларны әйдәгез киттек. Дуслар, инде исле май буенча бүгенге экспертыбыз, ул артисткабыз Гөлнара Абитова. Гөлнара апа, сезнеңчә, шәп исеме булырга тиешле? Шын итүсе ул бик тә кыйбатлы булырга тиеш, дәрәҗәле булырга тиеш, ул аракысы булырга тиеш, ул тәмәкисе дә булырга тиеш. Гөлнара апа әйтмешли, алар күбрәк Саваш дигән фирманы яраталар икән. Әнә ул бүген беренче тапкыр Bosch дигән исемдә инде ничектер тыңлап карыйчан. Миңа шул. Шунда затлы. Әйе, бу резкий тумсамлыгы, мин яратам, резкий исләрне хатын-кызда да иратты да яратам. Татарстан Республикасының атказанган артисты, шибәр һәм һәрвакыт яшь Гөлнара Абитова 1970 елның 19 апрелендә Казан шәһәрендә туа. Казан театр училищесында Рәбит Батулла, Шамил Бариев, Ренат Аюпов кебек остазларда укый. 1992 елда Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында эшли башлый. Татарстан Республикасы театр әһелләре әгъзасы. 40-ка якын рольләре бар. Шулар арасында иң яратканы, күңелендә тирән эз калдырганы Мәкер һәм мәхәббәт спектакленнән Луиза образы. Гөлнара Абитова быел 50 яшьлек юбилеенда билгеләп узды. Димәк, инде без менә ирләрнең исемен булырга тиештән, без аңладык. Менә хатын-кызлар ник искиләргә тиеш? Хатын-кыздан бик мин искенә китеп торган. Роз чәчәк шикелле. Мин үзем предпочтение бирәм тоже бит теге шлейф палатырга, шундый утончённый исләргә. Резкий исләрне яратмыйм, сачылы исләрне бөтенләй дә яратмыйм. Менә бу исле майны мин үземнең иремә язмам. Яңа ел бүләге итеп. Менә карагыз. Яңа еллар белән сезне дуслар барыгызда. Сезнең һәр башыгызга да саулык, сәламәтлек, озын тигез бәхетле гомерләр, гаиләләрегезгә тынычлык, иминлек телим.
Bizning teatrimizda ishlar gurlab borsin, tomoshachilarimiz ko'p bo'lsin, o'zimizga motordan motor spektakllar nasib bo'lsin.